Yoğunluklar çağrılışı öz için başlap жиберді. Студияда Алина Валиева. İsenmisiz? Жылылық үшін шотлары зор, батареялар солқын. Не үшін шалылар өз фатирларында туңа. Солқыныр һәм юқа бұз балық тұтарға яратушыларынан тоқтатмай ГИМС қызметкерлері чираттағы рейдқа шықтылар. Фейерверклар һәм әйлән-бәйләнерсез құяш астында һәм диңгез ярында. Яңа ел алдыннан тур фирмаларда кызу шыр башланды. Иске елны озатып, яңа елны куркынычсыз шартларда кайда билгеләп үтәргә була. Соңғы тәулікте Татарстанда яшәүче 95 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шулда узган тәулектә коронавирусның тагын 16 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 14 декабрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 11597 очрагы билгеле, аларның 10159-ы терелгән, 83-е узган тәулектә. Жылылық үшін түләргә күп, батареялар солқын. Шундай шикаят белән безнең Кайнар элемтәгә 17-12 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Шәһәрдәшләр сүзләренчә, алар үз фатирларында туңарга мәҗбүр. Солқын белән ничек көрәшергә һәм мондый очракта кая мөрәҗәгать итәргә тулырак алдагы материалда. По вашим ощущениям, сколько примерно здесь градусов? Ну, 20, если есть, то спасибо скажите. И того нету. Эдуард Векилевич сүзләренә караганда, солкыннар башлану белән инде 4 ел фатирда суык. Бу вакыт эчендә ул иске тәрәзәләрне, батареяларны, ишекләрне алмаштырган, әмма вазгыять элеккегечә үзгәрешсез кала. Башка сулар белән җылынырга туры килә. Газ включаем, адресоль открываем, газ включаем, и газом обогреваем. Ну, газом тоже долго, голова болеть начинает. Илдар Вакиловичның җылыткычы да бар, әмма аны да тәүлек буе эшләтеп булмый. Беренчедән сәламәтлеккә тискәре йогынты ясый, икенчедән электр приборларны кулланган өчен счетлар зур. Безнең фатирда кайчан җылы булыр икән? Бу сорау белән Илдар Вакилович идарәче компанияга берничә тапкыр мөрәҗәгать иткән, әмма барысы да уңышсыз. А к ним бесполезно обращаться. Я же вам говорю, что они говорят. Все нормально, у нас обстоит этот сам бойлер, он регулирует, мы туда не касаемся и ничего не знаем. Заявку им не оставляли? Вот сегодня оставил. А, сегодня оставил. Да, но они сказали, посмотрим, еще и с концами. Ремжилстрой идарәче компаниясы хезмәткәрләре сүзләренчә, аларга мөрәҗәгатьләр булмаган. Шуңа да карамастан кыска вакыт эчендә җылылык белән бәйле мәсьәләне хәл итәргә вәгъдә иттеләр. Мы рекомендуем, в свою очередь, обратиться в контактный центр с заявлением на проведение обследования. Мастера в кратчайшие сроки произведут замеры температуры. Это первое. Посмотрят окна, межпанельные швы, и будет принято решение. Фатирда суык булуга башка күп катлы йортларда яшәүчеләр дә зарлана. Җылылык челтәрләрендә идарәче компанияга мөрәҗәгать итәргә киңәш иттеләр. Чөнки Чаллының барлык йортлары да автомат рәвештә шәхси җылылык пунктлары белән тәэмин ителгән. Һава температурасына бәйле рәвештә җиһаз торак йортка җылылык бирүне автомат режимда көйли. Әгәр дә җылы җитмәү очраклары бар икән, димәк, шәхси җылылык көйләү пунктларында проблемалар бар. Лилия Гатина, Диана Миллерова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Суыкларга карамастан камыда әлегә урыны белән бозынық түгел, балыкчылар һаман килеп тора. ГИМС хезмәткәрләре, хукук саклау органнары һәм Комсомол район администрациясе вәкилләре белән берлектә Түбән Биевка рейдка чыктылар. Тулырак алдагы материалда. Урман цехы районы балык тотучыларның яраткан урыны. Шул уңайдан коткаручылар бирдә махсус үлчәү приборлары ярдәмендә яр буе тирәнлеген билгелиләр. Ул метр ярымны тәшкил итә. Сегодня у нас рейдовое мероприятие, патрулирование в целях недопущения выхода на тонкий и опасный лед. Значит, вышли, практически проверили. В данном месте выход запрещен и опасен. Вода стоит, у берегов пройти невозможно. Урамда инде озак вакытлар салкын һава тора һәм боз калынлыгы 15 сантиметрны тәшкил итә. Әмма Лиса цех районында яр буе линиясы сулы булып кала бирә. Нижегородская плотина работает, вода поднимается, опускается, лед, соответственно, от берегов отходит и происходит водяная полоса, что небезопасно для прохождения людей на рыбалку. Проходите. Там что, опасно, наверное? Опасно? Нет. Без тикшергән урында яр буе зонасында боз катламы тиешенчә дәрәҗәдә түгел икәнлеге ачыкланды. Димәк, бирдә суга төшү куркынычы бар. Инспекторлар чалларны кышкы балык тоту урынын сайлауга җаваплы карауларын сорый. Лилия Гатина, Руслан Бекмухаметов, Ленар Султанов, Яңалыклар.
Яңа елга санаулы көннәр калып бара, мөгъҗизалы бәйрәмне балалар да, өлкәннәр дә түземсезлек белән көтәләр. Кемдер яңа елны җылы өй атмосферасында гаилә белән бергә каршыларга планлаштыра, кемдер яңа ел ялларын сәяхәттә, мисал өчен Занзибар утрауларында үткәрергә уйлый. Әмма соңгы айда Татарстанда Занзибар утравыннан ялдан кайткач бер үлем һәм 2 малярия белән авыру очрагы теркәлгән. Иске елны озатып, яңа елны куркынычсыз шартларда кайда билгеләп үтәргә була? Лилия Гатина материалында. Туроператорларның кызу эш чоры, коронавирус пандемиясы һәм туристлык юнәлешләрен киметү дә киртә була алмый. Яңа елны ничек каршы алсаң, аны шулай үткәрәсең дип юкка гына әйтмиләр. Шуңа күрә күпләр яңа елны җылы якта каршы алырга хыяллана. Бу елда традицион чит ил ялыннан тыш Россиядә ял итүгә дә ихтыяҗ барлыкка килү турында туроператорлар сөйләде. В этом году мы стали продавать Тюменскую область. Вот у меня буквально завтра уезжают туристы, на Новый год бронируются там, потому что есть термальные курорты. Это натуральные термальные курорты, не искусственные. Там очень много бассейнов с температурой 35-38 градусов. Да, конечно, там холодно, это Сибирь, но все-таки бассейны теплые, они очень людей привлекают, и можно тоже хорошо провести время с пользой и посмотреть интересные места. Быел турларны сайлау мөмкинлеге кимегән. Бүгенге көндә туристларга Казаннан Занзибарга өчү мөмкинлеге бар. Әлегә бу кышын диңгездә койнырга мөмкин булган бердән-бер юнәлеш. Төркия ачык, әмма хәзердә сезон түгел. Шуңа күрә бу я Истанбулга экскурсия турлары, яисә яр буенда гади ял. Шулай Куба, Мальдивы һәм Берләшкән Гарәп Әмирлекләре дә ачык. Бу илләргә барган очракта учарга 72 һәм 96 сәгать кала COVID-19 тест ясарга кирәк. Сдается только в определенных клиниках аккредитованных, и он должен быть с переводом на английский язык. То есть нужно бронировать, соответственно, все, конечно, заранее, но перед вылетом обязательно сдается тест. Соответственно, если тест отрицательный, человек в аэропорту показывает и его сажают на рейс. Если тест вдруг положительный, то человека на рейс не посадят. Яңа елны гаилә белән каршыларга яисә пляж ялына чоргамы, моны һәр кеше үзе сайлый. Һәм табиблар коронавирус пандемиясе вакытында саклану чараларын игътибарсыз калдырмаска киңәш итәләр. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева, сезгә уңышлы шатналар теләп, сау булашам, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Минеральная вода санатория Шифаласу и Жминводы – природный бальзам для реабилитации желудочно-кишечного тракта, эффективное очищение от токсинов и укрепление иммунитета. Будьте здоровы! Окунитесь в мир восточной сказки на грандиозной распродаже товаров из Индии «Сказочный Восток» с 11 по 20 декабря в Экспокама. С 3 по 15 декабря. Экспокама. Продажа алтайского меда. При покупке 3 килограммов меда, 1 килограмм цветочного меда в подарок. 3 литра цветочного меда – 1000 рублей.